Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбе күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Чаллыда ОРВИ грипп белән авыручылар саны арткан, витаминоз сезонында авырудан ничек сакланырга? Чаллыдан чираттагы шефлык ярдәме, бу юлы хәрби өчен мотоцикл әзерләгәннәр. Чаллыда 1500-дан артык кискен респиратор вируслы инфекция очрагы теркәлгән. Аларның күпчелеге 14 яшькә кадәрге балалар. Грипп диагнозы 2 пациентка куелган, витаминоз сезонында авырудан ничек сакланырга? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Жалоба на что? Температура. Ринас Ахметовның температурасы 38 ярым булган, иратны шулай ук ютәл, сулыш кысылу, баш авырту борчыган. Аның сүзләренә караганда, язын аның аллергиясе кискенләшә һәм аңа ОРВИ кушыла. Обращаюсь к врачам. Сразу, Они да, сразу. И дома уж пью, там чай с имбирем, вот такие вот народные. ОРВИ грипп билгеләре булган пациентлар өчен 4-нче поликлиникада аерым керү урыны каралган. Ашыгыч ярдәм кабинетында аларны фельдшер карый. Шулай ук температураны, кандагы кислород дәрәҗәсен үлчи, экспресс-тест үткәрә. Позволяет нам выявить, есть у человека признаки ковида. Ковид положительный, грипп А, Б есть или нет. Или это просто у нас обычный ОРВИ. В основном роста ОРВИ не наблюдается в данный момент. И за последнюю неделю пока положительных ковид-гриппов тестов не было. Табиблар сүзләренчә, ОРВИдан аермалы буларак грипп температураның кискен күтәрелүеннән башлана. Өстәвенә ул нәкъ менә үзенең нәтиҗәләре белән куркыныч. Мәсәлән, бронхит, үпкә ялкынсынуы булырга мөмкин. Моннан тыш йөрәк, бөерләр зыян күрүе ихтимал. Шуңа күрә авыруның беренче билгеләре булганда үз-үзеңне дәвалау белән шөгыльләнергә түгел, медицина хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Солнышко сейчас обманчивое, солнышко выходит, а в основном молодежь раздевается наоборот. Вот не верить, одеться тепло, все равно по погоде одеваться в первую очередь. Если даже начнутся, вот первый симптом, это в первую очередь теплое обильное питье, горло, нос полоскать, фурацилином. Моннан тыш саф һавада йөргә, дөрес тукланырга, стрессны киметергә, С һәм Д витаминнарын кабул итәргә киңәш ителә. Быел барлыгы 2396 пациент ОРВИ, грипп һәм үпкә ялкынсынуы диагнозы белән 4-нче поликлиникага мөрәҗәгать иткән. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Аларның булачак һөнәрләрендә сер калмаячак. Медицина көллияты студентлары парталар артына утырдылар. Ләкин укучылар кебек түгел, пациентлар кебек. 5-нче шәһәр хастаханәсе гинекологы һәм уролога алар өчен бала тууга әзерлек буенча иң нәзакәтле тема буенча лекция үткәрделәр. Ни өчен бу хакта сөйләү мөһим икәнен безнең төшерү төркеме белде. Аудиториятын алмыйчы тыңлый, әле бер кайчанда җинси өлгерү темасы мондый фәнни һәм бер үк вакытта тормышчан булмаган кебек. Бу залда булачак шәфкать туташлары һәм медбратлар аларга кешеләрне дәваларга, димәк, башта үз белемнәреңне ачыкларга кирәк. Исследование на инфекции, передающие половым путем, ВПЧ, то есть высококанцерогенного типа, скрининг рака шейки матки. Это очень важно перед как раз-таки подготовкой к беременности. То есть, если женщина и девушка планируют в ближайшее время беременность, она может пройти данную репродуктивную диспансеризацию в рамках ОМС, то есть бесплатно в любом учреждении государственном в женской консультации. Уролог сүзләренә караганда, репродуктив сәламәтлекнең төп дошманнары гинекологик авырулар, аз хәрәкәтләнүче яшәү рәвеше, зарарлы гадәтләр, стресс, гинекологлар кызларга елына бер мәртәбә табибка бару, теш чистарту кебек гадәти булырга тиешлеген искәрттеләр. На первом этапе это осмотр уролога, значит, на втором этапе мы уже более детально исследуем мужской организм, то есть это спермограмма, это УЗИ органов мошонки, УЗИ предстательной железы, мазок на микрофлору, значит, методом полимеразной цепной реакции. Таким образом, при выявлении каких-то факторов, которые могут влиять на фертильность мужчины, мы уже осуществляем дообследование или уже лечение. Студентлардан сораулар аз булмады. Сегодняшнее мероприятие было очень важно для молодежи. Мы узнали много нового о репродуктивном здоровье. И для молодежи это очень важно, и им необходимо это знать, так как мы будущие врачи, и также большинство девушек будущие мамы. Я считаю, что специалисты ответили на все вопросы, урок был очень интересным, и они отвечали на все вопросы, даже деликатные. Теперь я уверен, что то есть на лекции мы обсуждали о сохранении репродуктивного здоровья. И теперь я уверен, что
если сохранить это здоровье себе, то есть и самому можно быть здоровым, и обеспечить детям счастливое будущее. Әңгәмә ачыктан-ачык килеп чыкты. Оештыручылар монда очрашудан соң булачак медиклар дәреслекләр буенча диагноз кую гына түгел, гади сүзләре белән һәр пациентка баланың сәламәтлеге, ата-аналарның җаваплылыгыннан башлануын аңлата алачаклар дип өметләнәләр. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Дөньяда мәрхәмәтле кешеләр күп, шулай яңадан шефлык ярдәмен әзерләде. Бүген мэрия бинасы янында шефлык ярдәмен сугышчыларның берсенең хатынына тапшырдылар. Бу мотоцикл. Хәрбиләр өчен тагын нәрсәләр әзерләнгәнен хезмәттәшем Лилия Гатина сөйләр. Я не ожидала, если честно, что помогут. Спасибо большое. Хәрби хезмәткәрнең хатыны шатлыгыннан сүз таба алмый. Гөлнараның ире Лимур кушаматлы сугышы контрактка кул куйган һәм инде 1 ел ярым алгы сызыкта. Шолалы мэриянең кабул итү бүлмәсенә хат язган һәм менә бүген аңа ире өчен мотоцикл тапшыралар. Я написала письмо через интернет, как бы мне ответили. Ответили, что да, все хорошо, соберем. И вот результат. Большое спасибо представителям города, БСМП. Мотоциклны сатып алуда ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе коллективы да катнашты. Бу инде алар алгы сызыкка җибәрә торган 3нче техника. БЦМП уже неоднократно оказывает помощь участникам СВО. Была гуманитарная помощь в виде медикаментов, перевязочного материала, других медицинских изделий. С бойцами СВО у нас есть постоянная связь. Наши сотрудники также принимают участие в СВО по медицинской линии. Это бюджетная организация, по сути. Но тем не менее, и даже бюджетная организация в такое непростое время за счет своих финансовых ресурсов, это средства врачей, медсестер, на то, чтобы приобрести вот это транспортное средство и передать нашим воинам. Мотоциклдан тыш шприцы, бензин генераторы һәм бензопилалар әзерләнгән. Өйе шәһәр советы депутатлары Артем Капусин һәм Евгений Мизайлов ярдәме белән формалашкан. Поддерживаем связь с семьями бойцов, с волонтерами, с движениями ТОС. Поэтому держим руку на пульсе в этой ситуации. Постоянно стараемся помогать, постоянно закупаем продукцию, нужную продукцию нашим бойцам, поддерживаем. Только совместная наша работа может привести к успеху, а именно к нашей с вами победе. Шефлык ярдәмен җибәргәндә шәһәр мэры Наил Махдиев шулай ук тиздән сугышчылар янына барачагы турында белдерде. Буквально через неделю я собираюсь ехать к нашим десантникам на одно из наших направлений и подразделение морской пехоты. Ваш супруг настоящий герой. Такое трудное для страны время. Будучи верным воинской присяге, взял в руки оружие и пошел защищать нашу страну. Шәһәр мэры җиңүне якынайту өчен сугышчыларга алга таба да ярдәм итәргә вәгъдә итте. Җиңү безнеке булачак, моңа беркем дә шикләнми. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Иртәгә Рамазан айының 23-нче көне сәхәр ашауны төнге 3 сәгать 47 минутта тәмамларга кирәк, ифтар вакыты 17 сәгать 30 минутта. Рамазан айының хәзер соңгы 10 көнлеге бара. Шул көннәрнең берсендә Кадер кичәсе яшерелгән. Белгәнебезчә, бу кичтә әҗер-саваплар бермә-бер бәрабәрендә языла, дугалар кабул була. Элек кылынган гөнаһлар һичшиксез гафу ителә һәм кешенең еллык язмышы хәл ителә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Челны, встречай свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. Все от производителя. С 16 по 21 марта. ТЦ Грин. Центральный вход. Вы знаете, чем питаются вегетарианцы и что кушать в пост? Вегетарианские колбасы, вареные копченые, растительные котлеты и пельмени. Выбирайте здоровое питание и покупайте в Чайном дереве в 105-м на Вахитова.